Albatta, biz sizni Tataristonda, Qozonda, shaxsan o'zimizning Tatariston televideniyasida yosh ko'rganimiz bor. Alhamdulillah, shukr aralashib turamiz, jayin tavib turamiz. Ishlaringiz bek ko'p, g'ajoyib. Hozir endi yangidan da siz tag'inali yoshlar uyushmasi uyushtirib jibargansiz ekan. Ayya. Mana shu haqda nechig'rak kayfini, bitta shtab, Tatar shtabi, hozir yoshlar shtabi, Tatar yoshlari shtabi, nechig'rak kayflar, narsa ishlaysiz. Nechig xalqimizga Ну, Рөстәм абый әйтүенчә, без күп булырга тиеш һәм бөтен кешеләр безнең турында белсеннәр. Шуңа күрә инде без хәзер татар яшьләрен шундый каналны хәзер ясадык. Bu bizning nechik deb atala, qoyan nechik табырга була, sizin bilan nechik do'stlashirga була. Men sizning do'stingiz bo'lasam kelam. Aytingiz menga, adresingiz nechik табып буласыз? Бик җайлы. Штаб татарская молодежь дип язсагыз, Яндекстанда без сразу Килесез чыгасыз. Ялтырап килеп чыгып басасызмы? Безнең бик күп хәзер инде видеолар да бар. Алар инде яңа форматта, безнең штаб татар икенчерәк форматта видеоларны төшергән идек. Ул инде без гомумән история, шундый төрле шәхесләр турында, һәм безнең кешеләр турында. Бу яңа каналда без инде төп геройлар, мәсәлән, бәлки төп ниндидер кызык моментларны шулай итеп бер ачыкларга җыеп бирергә тырышасыз. Яшьләр иски ясыйсыз, әйме? Хәзер бит инде TikTok бөтенсе китәләр. YouTube'да инде ниндидер кызыклы форматта аны күбрәк карыйлар. Шуңа күрә шундый каналны инде уйлап чыгардык. Кунакларыгыз шактыймы? Кунаклар шактый һәм темаларны бик кызыклы сайлап алабыз да шулай куябыз. Siz ул темаларны үзегез уйлап чыгарасызмы? Каяндыр ишетеп аласызмы? Кирәк дип санап төркисезме? Ну, без аны инде Рөстәм абый белән бергәләп һәм Тахир, Лилия, күп шундый активистлар белән уйлап, бер-беребез белән сөйләшеп, аралашып, шундый профессиональ хезмәт куючы кешеләрегез шактый, шулаймы? Бүгенге көндә менә мин сезнең бит Казанга килеп, күпме шәхесләребез хакында китаплар чыгару турында сюжетлар ясагызлар. Улылар белән, язучылар, әдәбият, мәдәният, сәнгать кешеләре белән аралашкан бәйрәмнәр. Ул менә Рөстәм абыйга нигә кирәк? Ничек уйлыйсың? Минемчә, Акча әрәм итеп. юк инде ничек инде акча әрәм итеп. Безнең бик күп гомумән яхшы һәм кешеләр белергә тиеш алар турында. Без бит алар турында менә мәсәлән Мәскәүдә яшәп, алар турында белмибез. Күршеңдә торган инде бер яхшы кешеме? Беребез дә белмәй. Ну, яхшы кеше генә түгел. Ул бит алар булай гына без бит аларны чыгармыйбыз һәм яздырып куймыйбыз. Алар бит барыбер бу җирдә үзенең татарлар өчен яхшы эш ясыйлар. Эш кылган кешеләр, шулай бит. Шуңа күрә алар турында без бөтен кешегә сөйләшергә һәм алар Силәргә турында яңлатырга тиешсез, шулай бит. Сезнең теләгегез шактый киң икән. тырышабыз. Яшьләр генә булсагыз да, максатыгыз зурдан, иншалла, әлбәттә шундый матур очрашулар булып торсын. Бүгенге көндә инде иң беренче чиратта Рөстәм абыйның туган көне дә бит инде, аны да ул тегән ничектер милли бәйрәм дип оештырды. Минем туган көнем дип түгел, әйме? Бу ни өчен шулай? Ул Рөстәм абый үзе һәр елны мин инде аның белән бит инде шактый күп аның белән һәм һәр елны инде шулай ул үз туган көне шундый милли бәйрәм дип ясый. Һәр елны без шундый көннәрдә аңа багышлап кына түгел инде мин барыбер бөтен кешегә әйтәм, Рөстәм абыйның туган көне дә инде бу көн. Онытмагыз дип әйтәм. Унутмагыз. Ул инде юк язма, куйма минем турында язма бер җирдә дә. Юк, ул минем турында булмасын гына дип. Һәм шулай инде без беренче безнең шундый зур юбилей булды ул татар кызы бәйгесе. Туган көндә уздырдык. Зарайы. Мәскәү татарлары, Мәскәү кызлары. Мәскәү кызлары, татар кызы дип язып куйдык инде шул туган көн под саку дип әйтмешли.
Şulay. Peki tilak bulsa ellen işik nindi isim bilen de silep bula. Şulay bir. Not tugan kun түгел. Not tugan peki. Şulay. Юк, инде Рөстәм абый әлбәттә ул үзе бит татарлар өчен бик янып йөри. Һәм шуңа күрә инде ул бөтен чараны татар телен сакларга, татар телендә сөйләшергә, бөтен кичләрне ул шулай итеп башлый. Hayran матур гына татарча сөйләшәсең. Кайдан син үзең? Мин үзем Казаннан, әтиәнием Шын Казан кызы. Казанда Кыхтыйда, Рөстәм абый кебек Кыхтыйда. Белем алдың? Бүгінгі күнде инде Мәскәүдә яшисең, шулаймы? Бүгенге көндә Мәскәүдә яши. Казанга кайтасың, кунак булып та, эш белән дә, аш белән дә. Әтиәниләр янына прям тизрәк чабып Яхшы, кайда. ярар инде, ярар. Кайсысын якынрак күрәсең, Мәскәүнеме, Казаннымы? Ой, ул минем өчен бик шундый сорау. Һәрвакыт Казанга дип әйтсәләр һәм берәр чара булса кызык, мин инде прям үзем бик Ашкынып. киләм, кайтам. Гаҗәеп. Кайтам инде хәзер әтием әйтмешләнчә кайтасыңмы инде, киләсеңме? Килү Казанга безнең менә мин беренче тапкыр гына әйттем инде бүгенге мәҗлестә беренче тапкыр калган дөрестән дә авылларыбызга кайтабыз. Һәм соңгы вакытта Казаныбызга кайтабыз дип. Әйе. Чөнки ул безнең үзебезнеке, безнең нигезебез, безнең бөтен татарны берләштергән бердән-бер матур гасырлык, күп гасырлык шәһәребез, шулай бит. Туган йортыбыз, Йортыбыз. нигезебез, Аллага шөкер. Әлдә Казаныбыз бар. Соңгы вакытта гаҗәеп матур, шулай бит. Әлбәттә Мәскәү дә үзенчә үзгәрә, үзенчә матурлык, бик матур Мәскәү, халкы бик күп, әлбәттә тырышлык, хезмәт куеп эшлиләр. Безнең күбесе татарларыбыз, акыллы башларыбыз анда китеп үзләренә карьера ясыйлар, шулай бит. Шулай. Шулай. Татарыбызда бар андый шәхесләр. Ничә менә күпме кеше сездә менә татар штабта күпме кеше бармы, Ой. ничегрәк? 2000-дән артык. Сезнең рәсми рәвештә инде Әйе. язылган, теркәлгән. Әйе. Мин сезнең аша ничек язылырга тиеш? Татар Мәскәү штабына керәсем килә дигәч, нишләргә миңа? Миңа язырга. Сезгә. Яхшы. Бөтен социаль челтәрләрдә минем номерым һәм миңа һәрвакыт яза шалтыраталар да исәнмесез, бу штаб татармы дип. Аннары әйе, сез нинди сорау белән миңа Мөрәҗәгать итәсез. мөрәҗәгать итәсез, әйе, шулай итеп һәрвакыт телефонда утырам. Дөрестән дә алай утыручы кеше бит булган менә шулай булганда яхшы бит кеше күңеленнән чыгып әйтә бит. Ул анда әллә ни файда китермәсә дә, мин үз гомеремдә татарның матур оешмасында булдым бит диеп үзен тынычландыра ала. Шулай бит. Әйе. Андый кешеләр дә бар. Анда Бөтен кешеләр бит артист та, язучы да, әллә кемдә түгел. Әйеме? Монда да Гади. кеше Әйе. Мәскәүдән килгәннәр дә, алар да үзләре әйтте. Вот менә Мәскәүдә, штаб татарда үз өемдә дип хис Әйе, менә. Шуннан да матур әйбер юк әйме Әйе, күңелдә. шунда да минем өчен инде ул ничек май булып язган. Сез инде кичәләр оештырасыз, таныштырасыз, аралаштырасыз. Парлар, яңа. Соңгы вакытта парлар да оештырасыз бит сез. Әйе, туйларда да йөрибез. Гаҗәеп. Дөрестән дә менә шундый изге матур ишегез туктаусыз булсын. Һәр вакытта да менә шулай ишегездә дәрт булсын, омтылыш булсын, теләктәшлек белдергән кешеләр юлдаш булсын. Сафларыгыз киңәйсен, күбәйсен, артсын дигән теләктә калабыз. Рәхмәт, бик зур Казанга рәхмәт. кайтып торыгыз, аралашып торыйк, фикерләрегезне җиткереп торыгыз. Біз аны халкыбызга Татарстан телерадио компаниясе аша булсынмы, әллә инде Аксу студиясе аша булсын, барысын да җиткереп торырбыз. Сезнең әйтәсе сүзләрегез бик күп, эшләгән эшләрегез бик күп. Аны халкыбызга күрсәтергә кирәк. Чөнки берсе, икесе, бишесе шуңа кушылып китер. Әйеме? Әйе, шуңа күрә шулай итеп эшлибез дә инде. Рәхмәт бик зур фәннәр шундый матур сүзләрегез өчен, теләкләрегез чынга ашсын. Амин. Амин. Хәерле кичләр булыйк. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә.